Фонның татар теле һәм әдәбият укытучысына укырга керергә хыялланам, һәм шушы мәктәпкә кайтып укытырга Энҗе Василовна шикелле тыры шәйбәт укытучы булырмын дип күз алдыма китерәм үземне. Шушы хыялы аңа татар теленнән дәүләт имтиханын сайларга этәргеч биргәндә. Таныш булыгыз. Балтач районының Норма урта мәктәбеннән Әдилә Шәйхетдинова. Татарстан буенча туган телдән сынау бирергә әзерләнгән бердән-бер укучы. Башта аптырап калдым. Ничек инде мин бер үзем генә дип бирә алырмын микән дип бер чыгдым. Аннары республикада бер үзем булгач, мин горурландым. Әдиләбез безнең 7нче сыйныфтан башлап республика олимпиадаларында катнашып, анда призер, җиңүче булып килә. Ул башлангыч сыйныфлардан ук шушы татар телен тирәнтен өйрәнә. Ул безнең бик яхшы укый. Мин аңа әйттем, син бердә каушама, син бердә аптырама, татар телен бирәбез. Без аңа әзерләнәбез. Дәүләт теленнән имтихан тапшырырга теләүчеләр бездә елдан-ел кими. Соңгы 7 елны карыйк. Аны тапшыручылар саны 2015 елда 69 кеше булса, 2018 елда 21-гә, 2019-да 10 кешегә кала. Үткән елларда гомумән тапшырылмый. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның ватаны Арча районында да 11нче сыйныфлар арасында быел татар теленнән имтихан бирергә теләүче булмаган. Туган телне сайламыйлар дип балаларны гаепләп тә булмый. Чөнки алар имтиханнарны югары уку йортларына керү өчен бирә. Ә безнең вузларның берсенә дә татар теленнән имтихан бирү мәҗбүри түгел, хәтта татар теле укытучылары һәм татар тел белгечләре өчен дә. КФУның филология институтында татар теле бүлегенә укырга керү өчен рус теле һәм җәмгыять белеменнән БТИ бирү мәҗбүри. Ә татар теленнән эчке имтихан бирдерәләр. 2020 елга кадәр мәктәпләрдә республика имтиханын тапшырсаң, аны бирмәсәң дә яраган. Соңрак хәл үзгәрә. Шул шартлар үзгәрү сәбәпле бердәм республика имтиханнарын кабул итми башладылар. Шул исәптән Казан федераль университетында да. Һәм шуңа күрә без узган ел кабул иттек, бары тик эчке имтиханнар белән генә. Татар теленнән бөтен кеше бирергә тиеш булды монда килгәч имтихан. Без быел кемнәр балалар алып киләләр бердәм республика имтиханын татар теле буенча. Аны шулай ук саныйбыз. Ул имтихан нәтиҗәләре белән безнең вузга быел кирип булачак. Менә шушы ике юнәлешкә. Димәк, быел мәктәпләрдә татар теленнән дәүләт имтиханын бирүчеләр КФУда эчке имтиханны тапшырмый гына кабул ителә. Бу мөмкинлек турында бөтен районнарга хәбәр ителде диләр министрлыкта. Тик шулай да имтихан сайлаучы берәү генә. Сәбәп мәктәптә дә түгел, сәбәп балада да түгел. Сәбәп татар теленнән бу очракта бердәм дәүләт имтиханын бирергә ихтыяҗ юк. Аңа сорау юк дигән сүз. Билгеле, инде кул кушырып утырып булмый. Валерий Николаевич Фальков исеменә безнең тарафтан хат юлланды. Һәм инде без бу хатта шушы имтиханнар исемлегенә туган телләрне дә кертүне сорап мөрәҗәгать иттек. Россиянең фән һәм югары белем министрлыгыннан беренче җавап килгән. Анда югары уку йортлары туган телләрне өстәмә имтихан итеп кертә ала диелә. Ә КФУда ул өстәмә имтихан булай да бар. Димәк, мәктәптә татар теленнән тапшырылган имтихан нәтиҗәсе белән югары уку йортына керү мөмкинлеген булдыру шарт. Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов илнең мәгариф министры белән әлеге тема буенча сөйләшүләр алып баруын хәбәр итте. Әгәр дә менә рус телен биреп һәм җәмгыять белем урына икенче бердәм дәүләт имтиханы булып татар теле әдәбияты була икән һәм аның бәһәсе, бәясе кергәндә исәпкә алына икән, әлбәттә шул очракта ул балаларның саны күбрәк булачак. Менә мөмкин бу безгә мондый хәл. Мөмкин түгелме? Менә бу юнәлештә без эшне алып барабыз. Димәк, мәктәпләрдә ата-аналар гариза язып булса да, баласына татар телен укыта, дәреслекләр чыгарыла, алар федераль исемлеккә кертелә. Ә югары уку йортына кергәндә туган тел буенча биргән имтихан нәтиҗәсе исәпкә алынмый булып чыга. Димәк, кирәге юк. Кирәге булмагач, ни өчен бала үзенә өстәмә йөкләмә алсын инде? Беләсез, менә теге бер аяныч мәсьәлә булып яңгырый, әмма ләкин шуны аңларга кирәк. Беренчедән, дәресне укытуның сыйфаты имтихан бирүгә бәйле түгел. Әлбәттә, әгәр дә безнең киләчәктә чын мәгънәсендә туган телебездә югары белем уку йортларын булдыра алсак иде, ул ихтыяҗ барлыкка килер иде. Бу бөтен дөньяда хал ителгән. Туган тел иң югары белем компетенция булсын ала. Әгәр сез туган телне укымасагыз, аннан имтихан бирмәсәгез, югары белем ала алмыйсыз. Ә Россиядә ул таләп төшереп калдырылды. Максатчан. Киләчәккә өмет итеп яшәргә кирәк.
Бүген Россия мәктәпләрендә 74 туган тел укытыла. 43 тел буенча югары белгечләр әзерләнә. Филологлар, укытучылар, журналистлар, фән белгечләре. Әмма бер генә югары уку йортында да туган тел буенча биргән дәүләт имтиханы нәтиҗәсе кабул ителми. Чөнки 2019 елда Россиянең фән һәм югары белем министрлыгы приказы әлеге мөмкинлекне бөтенләй бетерә. Бу хәлне үзгәртми торып, укучыларның артуына да өмет итү урынсыз булып чыга. Быел бер укучы гына, киләсе елга Әдилә Шәйхетдинова кебекләр гомумән булырмы? Моны беренче танытып булмый. Бу безнең бүгенге көндә бик авыр һәм бик катлаулы аяныч хәлебез. Бу менә безнең күңел халәтебез бүгенге көндә. Шуңа күрә алай ярамый. Үзгәртергә кирәк. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.